Хәерле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Шәһәрнең юбилейына багышлап. Түбәнкамда беренче төзүчеләр елын тантаналы төстә ачтылар. Контрактчыларны җыю дәвам итә. Пилотсыз системалар гаскәрендә кемнәр хезмәт итә ала? Ватан сагына бастылар. 9 кешедән торган төркемне хезмәт итү урыннарына озаттылар. Илебезнең батыр йөрәкле улы. НТР журналисты Александр Комаровның арабыздан китүенә 3 ел. 50 ел сабыйлар шатлыгы. 24-нче балалар бакчасы зур юбилейын бәйрәм итә. Аларның тырышлыгы белән бер-бер артлы балалар бакчалары, хастаханәләр, мәктәпләр калкып чыккан. Түбәнкамны төзергә килүчеләрнең күбесенә 18 яшь булган. Шул чыр шаһитлары үткән көннәрне бүгенгедә хәтерли. Бүген алар яшьлек елларын искә алып бер-берсе белән аралаштылар. Халык иҗаты йортында мөхтәрәм шәһәрдәшләр хөрмәтенә зур бәйрәм оештырылды. Түбәнкамда 2026 елда игълан ителгән беренче төзүчеләр елының тантаналы ачылышыннан безнең видеозма. Төзүчеләр, педагоглар, табиблар, Толертенке ансамблена Түбәнкамага нигез салучы хезмәт ветераннары йөри. 60-70 елларда шушы җиргә күченеп килгән егетләр һәм кызлар күз алдында шәһәр төзелә, үсә, яшәрә. Быел Түбәнкама 60 еллыгын билгеләп үтә, ә күңел картаярга ашыкмый ди артистлар. Ләззәт татар халык эстрада ансамблінің да тарихы бай. Шишмә башында Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Флюр Гайны Мөхәммәтов тора. Хәзер инде сәләтле яшьләр Сафия Нәҗипова ярдәме белән зур сәхнәгә чыгалар. Түбәнкамада игълан ителгән беренче төзүчеләр елының тантаналы ачылышына мөхтәрәм ветераннарны чакыралар. Бүген алар яшьлек елларын искә алып бер-берсе белән аралашалар. 2026 ел Түбәнкама өчен истәлекле даталарга бай. Шәһәргә нигез салынуга 60 ел Россия халыкларының бердәмлеге елы һәм Татарстан Республикасының хәрби һәм хезмәт батырлыгы елы. Котлау сүзләре белән халык иҗаты йорты сәхнәсеннән Түбәнкама муниципаль районы башлыгы чыгыш ясады. Радмир Биләев шәһәр үсешенә зур өлеш керткән Түбәнкамаларга рәхмәт хатлары тапшырды. Гөлия Нигъматуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбәнкамда контракт буенча хәрби хезмәткә җыю дәвам итә. Әйтергә кирәк, ел башыннан Татарстанда түләүләр 2 миллион 900 мең сумга кадәр артты. Шуның 2 миллион ярымы республикадан, 400 меңе оборона министрлыгыннан. Хәзер пилотсыз системалар гаскәренә шул исәптән Рубикон элиталы отрядына сайлап алу бара. Килешүне 18-45 яшьлек А яки Б сәламәтлек категориясенә ия булган психологик тест үткән кандидатлар төзи ала. Уңайлы шартларда булдырылган финанс ярдәмнән тыш барлык республика һәм федераль ташламалар гарантияләнә. Түбәнкамдан тагын 9 контрактчыны хезмәт итү урыннарына озаттылар. Солдатлар центр гаскәрләре төркеме бүлекчәләрендә, шулай Көньяк Донецк халык республикасы, Мәскәү һәм Ленинград хәрби округлары, Кара диңгез флотында һәм пилотсыз системалар гаскәрләрендә бурычларын үтәячәк. Түбәнкама районы хәрби комиссары Газинур Сиддиков, протеерей Александр Кальчерин, Мидхәт хәзрәт, Сугышчан туганлык оешмасы вәкилләре солдатларга уңышлы хезмәт итүләрен теләделәр. Изге сүзләргә егетләрнең туганнары да кушылды.
Иң кадерле әйберен гомерен кызганмады. Бүген безнең хезмәттәшебез Зәңгәр экран йолдызы Александр Комаровның үлгән көне. Исегезгә төшерә, НТР журналисты 2022 елның ахырында махсус хәрби операция зонасына үз теләге белән китә. 2023 елның 6 февралендә элемтәгә чыгудан туктый. Аны 3 ай эзлиләр. Барысы да могҗиза булмасмы дип көтә. Тик кайгылы хәбәр килеп ирешә. Саша Угледар янында һәлак булган. Россия президенты указы белән ул үлгәннән соң батырлык өчен медале белән бүләкләнде. Аны гаиләсенә тапшырдылар. Бүген Александр Комаров истәлегенә НТР Медиа холдинги бинасында куелган мемориаль тактага чәчәкләр салдылар. Бу аның иҗатын һәм батырлыгын хөрмәтләү билгесе. Егерме 4-нче балалар бакчасы зур юбилейын бәйрәм итә. Мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе ачылуга ярты гасыр. 1976 елда Журавлик исеме очраклы сайланмаган. Юбилейны бөек җиңүнең 30 елыгына багышладылар. Балалар бакчасы 50 ел уңышлы эшләп килә. Теманың дәвамы алдагы материалда. Здесь вы можете увидеть песочек. Дети здесь, как правило, расслабляются, играют с песком, лепят из него. Педагог, психолог 24-нче бакчадагы белем бирү методикасы үзенчәлекләре турында сөйли. Балалар уен аша мөстәкыйльккә өйрәнәләр. Монтессори бүлмәсе монда 2024 елда ачылган. Быел мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе 50 еллык юбилейын билгеләп үтә. Шаян җырлар, көчле алкышлар 24-нче балалар бакчасында бәйрәм кәефе хөкем сөрә. Коллективны юбилейлары белән котларга шәһәр җитәкчеләре дә килә. Алдынгы хезмәткәрләргә рәхмәт хатлары тапшырыла. Мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе ачылганга быел 50 ел тула. Журавлик исеме ачыклы сайланмаган. Юбилей датага бөек җиңүнең 30 еллыгына багышлаганнар. Бакчага 150-гә якын бала йөри. Гүлия Нигъматуллина, Анжелика Степанова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Дуслык яшүсмерләр клубында хыялыңны кагаз битенә төшер дигән акция узды. Анда беренче мәктәп укучылары катнашты. Биредә темалар буенча чикләүләр юк. Төрле карандашлар һәм буяулар ярдәмендә балалар үзләренең максатларын һәм киләчәкләрен сурәтләделәр. Алга таба әлеге эшләрне психолог белгечләре өйрәнәчәкләр һәм рәсемнәр аша балаларның эчке дөньясына бәя бирәчәкләр. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.